Мадинов Аяз. Я бы хотела сказать и показать свой проект под названием «Уроки программирования Луа». Луа – это скриптовый язык программирования, разработанный подразделением TechGraph. Моей целью является научить как можно больше учеников этому языку. Польза моего проекта. Мой проект полезен тем, что каждый может научиться этому. В нашей стране будет больше игр и приложений. Об сайте. Можно выбрать разные курсы на двух языках, обучение с видео и фотоматериалом. Можно связаться с нами. А идея мне пришла с того, когда я впервые узнала об этом языке программирования, мне стало интересно, а как будет выглядеть сайт с обучением и уроками Word. Спасибо за внимание. Без инде менә ул нидә телләр өйрәнү буенча башта без башлаган идек нидә Паскальдә арасы күчтек Питонга, кемнәр информатика бераз танышрак бит алар беләләр. И без телгә кереп китә башлагач, шундый проблема туды, что телдә нәрсәдер ясау бик авыр. И хәзерге теге нидә современный тормышта дип әйтәйек инде, конструкторлар бар хәзер инде. Конструкторлар белән сайт ясап була, конструкторлар белән әйбер ясап була һәм хәзерге көндә конструкторлар белән башка әйберләр эшләп була. Аның өчен китәсең, Тимер. Сейчас написал, хәзерге. Менә ничек уйлайсыз, хәзерге вакытта уен создать итәргә кыен микән икән? Мин әйтәсе килә, юк, чөнки безнең хәзерге вакытта Zero Code һәм No Code дигән программалар бар. Һәм шул программалар сез код язмыйча менә үзегезнең приложениегез һәм уеннарыгызны итәсез. Мин сезгә шул бер приложение турында сөйләп китәсе килә, ул Construct 2 һәм шунда уеннар создать итәргә була. Менә мондый җып-җайлы программа, анда безгә код язарга кирәкми. Монда без үзебезнең булган идеяларыбызны туплап һәм шул монда кертәләбез. Һәм аның өчен мин тагын бер программа кулланып анда ясарга кирәк иде. Һәрбер уенда безнең бар персонаж һәм шул персонажга без ниләр, хәрәкәтләр һәм аның үзенең нисен, киемнәрен ясарга тиешбез. Шуңа анда тагын бер программасы бар. Андый программа спрайт дигән. Анда кешенең хәрәкәт хәрәкәтләрен булып һәм аның киемнәрен ясап була. Шулай итеп, менә бөтен әйберне туплап, безнең менә мондый уеныбыз чыкты. Хәерле көн, кадерле кунаклар. Һәрберебез наушниклар белән һәм төрле девайслар белән кулланабыз. Әмма җырларны тыңлап кына түгел, аларны ясап та була. Һәм битмейкинг темасын мин киңрәк ачарга тырыштым. Проектның максаты битмейкинг теориясен киңрәк ачу, төрле терминнар белән танышу һәм үзеңә җыр ясап карау. Кыскана яңалык китәйм. Хәзер яшьләрнең музыкасын тыңламадык бит инде. Тыңлап та алмыйбыз, безгә бик ятышлы түгел, ниндидер башка төрле звуклар белән. Шушындый звук турында сүз бара, шушындый җыр турында сүз бара. Без аңламасак та, алар үзләрендә аңлый һәм үзләре тыңлый торган җыр инде ул. Шушы җырны хәзер алар тыңлый гына түгел, ә үзләре дә ясый белергә мөмкиннәр. Җырларны ясау өчен, әлбәттә, кирәкле программалар кирәк. Иң киң таралганнары ул Fruity Loops студиясе, Magix Music Maker. Мин үзем FL Studio белән кулланам. Үзенең аз функционал булса да, аның белән бик җайлы эшләү. Җырлар ясап, әлбәттә, акча да эшләп була. Һәм иң киң таралганы ул үзеңнең битларыңны арендага бирү. Мәсәлән, берәр җырның исполнительга үзеңнең битыңны бирәсең и шул битларыңның автор хокукына аша хокукы аша үзеңә процентлап акча килә башлый. Әлбәттә, бит ясауның уңай һәм начар яклары бар. Уңай якларга килгәндә, үзеңнең буш график була, Үзең теләгән теләсә кайсы җирдә эшләп була. Хәерле көн, кунаклар. Без бөтенебез беләбез уенны Тетрис дигән. Ул гади генә җайлы гына уен, геометрик фигуралардан ясалган. Ләкин ничек ул үзенең вакытында Американың рыногында язды. Гади генә уен, ләкин американецлар аны күп итеп сатып. бала иделәр. Ә менә җайлы микән ул уенны ясау? Без хәзер шуның турында сөйлибез. Бер яктан, уен ясау ул түгел дә дип әйтеп була, чөнки менә бер кубикны селкетер өчен генә инде анда X осеннан бер кнопка бассам сулга китә, бер кнопка бассам уңга китә. Ләкин уен ясар өчен гади информатик белеме генә белем генә җитми. Чөнки анда сез нык күп санарга тиешсез. Монда математика белеме кирәк. Шулай ук менә күрсәк, кубик сикерә ала. Аның физика законнарына буйсына. Елгы яңа проектларның берсе. Укучыларга хәр үзегез күрә, барысында телефон, смартфон шулай бит, төрле җирдә бар. Менә без, например, Android-та, монысы iOS, iPhone-да икесе ике төрле. Икесенә ике төрле разработка кирәк. Бүгенге көндә мәктәпләрдә бик җайлы гына приложение ясау ысулы бар. Килеп карап китегез, бәлкем укучыларга күрсәтсәгез, укучылар үзләре дә өйрәнә, якынрак килеп карагыз менә аларга. Приложение буквально 45 минут дәресендә эшләнә. Информация укучыларына кызыклы икән, бирәм сайтның ссылкасын, җавап биргән утырып эшләнә. YouTube-та бөтен обучающий әйберләре бар. Үзегездә үткән мероприятие чаралары аша эшләнәсез. Где-то 100 пользовательләр хәтлек бу абсолютно бушлай. Например, шәһәрләрдә, күп кенә шәһәрләрдә бәләкәй генә кафелар шушында үзләренә приложение салалар, настоящий приложение. Бу приложение телефонга качать язып куасы юк. Гади генә QR код бирә, шул QR кодтан керәсең, аласың, эшлисең, телефонда шуңа. Менә телефонда шуңа просто карасың. Сөйләп кит тиз генә. Без информатика һәм өстәмә дәресләрдә ясадык приложениеләр. Бу приложениеләр инде безнең гомердә бик кирәкле әйбер. Бу приложениеләр глайдтан тиз генә ясап була инде әйткәнче. Һәм мин ясадым, мәсәлән, менә приложение гаилә турында. Бу гаилә сериалдан алынган. Миңа сериал ошады, шуның өчен мин аны ясый башладым. Менә шундый гади генә приложение, буквально бер дәрестән эшләп шушында эшләнә. Әнә анда Ибрагимовныкы үзебезнең волейбольный команда эшләгән әйбер бар. Безнең менә балалар ясаткан GTA уенының какой-то кодларын скиле бар. То есть шундый әйберләр җайлы. Бу одновременно сайтта булды, то есть мы компьютердан керәсең, ул сайтка әйләнә, телефоннан керәсез, ул приложение, то есть шуны адаптивный вариант дип атала инде. Бик интересный бер, поэтому кызлар укучылар кереп киттеләр. И моның буенча безнең IT парк Казанда не үткәрә, ярыш үткәрде, конкурслар не үткәрә. Икенче елга тагы кертә, и алар чакыралар. Инде безнең менә Актаныш районы малай утырганда, Аяз дигән малай белсәгез, Сарбаров Аяз, үзебезнең якташ малай утырганда җитәкче. Ул инде сорый менә башка мәктәптә дә кереп китсеннәр дип. Призлар, бүләкләр дә бирәләр. Безнең гимназия 2005 елда ачылды һәм шул вакыттан бирле Ак җилкән газетасы эшләп килә. Нәрсә соң ул Ак җилкән? Ак җилкән Белый парус гимназия беренче адымнар салган газета. Ак җилкән эчендә балаларның иҗаты, безнең мәктәбебезнең горурлыкларыбыз, нәтиҗәләр, яңалыклар, гомумән, гимназиядә ниләр бар, барысы шунда бастырыла. Кемнәр сөйли, кемнәр эшли соң Ак җилкәндә? Без Ак җилкәнгә команда җыябыз, теләүчеләр. Һәрвакытта да, һәрвакытта үз теләгең булырга тиеш, һәм без килүчеләр белән җыелып, үзебез шундый газета чыгарабыз. Газеталар, әлбәттә, сайлап чыгалар. Әлбәттә, укучылар мондый мәктәп күләм газетада гына түгел, ә республика күләм татар һәм рус газеталарында да үзләренең эшләрен салалар. Менә, мәсәлән, Лиана Хәмидинова, Алисә Фәрдиева, Шәймова Гөльярның рәсемнәре. Лиана Шакирова Көмеш кыңгырау. Гимназиядәге Ак җилкән ул балаларга яңа ачыш бирә, үзләренә журналистика юлында күрсәтергә. Һәм күпчелек Ак җилкәндә язган балалар, алар инде хәзер Казанда, КФУда журналистика факультетта укыйлар. Сезгә яхшы пример Алинә Хәбибуллина. Ул Казан утларында эшли һәм һәрбер интервьюсында әйтә, минем юлым Ак җилкәннән башланды, мин Ак җилкәндә эшләргә өйрәндем, дия. Рәхим итегез, сез карый аласыз. Төрле китаплар чыгарылган. Моның барлык бу балалар язмасы тупланган. Барлык язмаларны балалар үзе яздылар. Һәм хәерле көн. Ә сез беләсезме, нигә кешеләр чәй эчә? Ә, Ни өчен татарлар чәйне сөт белән эчәләр? Һәрбер чәйнең үзенең э, файдасы бар. Мин элек уйлаган идем, кешеләр чәйне хуш исе өчен эчәләр дип. Ә чынлап та алар аны үз сәламәтлеге өчен эчәләр. Мәсәлән, мята бик нык әйбәт тынычландыра. Иван-чай бик нык әйбәт вирусларга. Ә тукранбаш иммунитетка бик яхшы әйбер була. Тулырак, тулырак мәгълүматны бу битләрдә карый аласыз. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар! Әйдәгез әле Код белән Торгызманың белемнәрен тикшереп алыйк әле. чәйләрне рәсем белән тоташтырып барабыз. Ромашка. Шулаймы, дөресме? Монда бит. Рәсем буенча һәр кеше дә белә, ә из буенча аңласыз микән? Бу үлән, бу үлән кочаклары. Үлән кочакларының үлән кочакларына мин үлән тотыдым. Иснәп карап беләлерсез микән, нинди ис? Иснәп карагыз әле. Алар элеккеге вакыттан ук объект булып эшләнгәннәр һәм алар өйгә тәмле исләр, атмосфера кертергәннәр. Мята салсаң, тынычлык бирә. Шуның өчен алар өйдәге матурлык белән торганнар. Кемдер аңлады? Мәтрүшкәме? Әйе. Мәтрүшкә. Матрешка. Юк, монсы, монсы минем иң яратканы, анда үләннәрдән башка бар лаванда маслосы һәм пихта әз генә салынган, ул анда бик сизелми. Чәй эчкәндә бик тәмле каклар белән сыйлансагыз да була. Какны эшләгәндә безгә төрле җиләк-җимешләре, алмалар һәм шикәр комы кирәк була. Башта без алмаларны юабыз һәм шакмак иттереп турап кәстрүлгә салабыз һәм су әз генә кушабыз. Аны без утка утыртабыз. Алмалар пешкәч, без аны блендер белән пюрега әйләндерәбез. Ул пюрены без пергаментка юка гына иттереп җәябез һәм духовкага 70 градуска 6-7 сәгатькә тыгабыз. Ул киеп чыккач, без аны пергаменттан алып, матур иттереп кисеп, өстәлгә чәй эчәргә куябыз. Кибетләрдә сатып ала торган чәйнең сыйфаты шикле, ә үз кулларың белән әзерләгән чәй, чынлап та, ышанычлырак. Мин сезгә үзем әзерләгән чәйне, Әхмәт зур чәен тәкъдим итәм. Этикеткада QR-код буенча сез ВКонтакте социаль сайтында күрә аласыз, тулырак мәгълүмат белә аласыз. Монысы 250 сум тора, ә болары 200 сум тора. Монысы эшләнгән алма чәчәгеннән һәм иван чәйдән. Ә монысы иван чәй һәм гөлҗимеш. Монысы иван чәй һәм бөтнек. Быел үләннәр җыйдым инде. Бу конкурс бу проект белән ул килгән идея бизнес идея. Бизнес идеялар әйбер конкурсына, әйме? Быел әле үләннәр җыя башладыңмы? Алма чәчәкләре менә уже җыярга вакыт үтеп бетеп бара инде, әйме? Шуны коелып бара. Узган елны мин декоратив вазалар белән чәчәкләр ясаган идем, ә быел шул проектны дәвам итәр өчен мондый җибәрелгән салфеткалар бәйләргә булдым. Бу салфеткалар махсус схемалар буенча эшләнә һәм инде эшләнгәчтән соң крахмал белән катырыла. Бу салфеткалар экологик яктан да чиста һәм интерьерны бизәр өчен дә матур булып торалар. Бу Бу салфеткаларны бәйләр өчен мин йомшак мамык җепләр кулланам һәм кирәкле крючоклар. Сездә менә бу чәчәкләр пакетлардан ясый алаймы, Айзилә? Пакетлар алабыз бит менә, әйме? Магазиннардан, магазиннардан әйбер алганда пакетлар. Мәсәлән, пятерочкалардан, әйе, пятерочка пакетларында яшел пакетлар алабыз. Упаковочный пакетлар менә шулардан ясалган чәчәкләр. Сезгә күрсәтәм, ничек гади банкада джут бавы белән шундый матур вазалар ясарга. Аның өчен безгә кирәк була гади банка. Ул банканы без алабыз да һәм менә бу джут бавы белән урыйбыз. Ураганда аны ул формасын тотсын өчен без аны титан клее белән клейләп торабыз. Вазаны урап бетергәч тә без алачакбыз да һәм шпажка белән шпажканы урыйбыз джут белән. Безнең менә мондый Стебель чыгачак. Шуны, шуннан соң без ясыйбыз ике түгәрәк. Шул ике түгәрәктән ясыйбыз таҗлар. Һәм безнең менә мондый чәчәкләр килеп чыга. Чәчәкләрне төрле бусинкалар белән бәйләп була, бикләйләп була, алай бик матур булачак. Шуннан соң безнең якалар кала, кирәк түгел киемнән. Ул якалар белән тагын бизәп була. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Мин Рәшитова Илзара, 7 Б класс укучысы. Һәм мин бүген сезгә күрсәтәсем килә төрле сумкалар. Аларны кирәкмәгән чакларда алып куярга була, шулай куеп. Һәм анда бәләкәй әйберләрне куеп. Кызларга бик җайлы була. Мәктәпчегә. Сатыла. Бу курчакның исеме Бажи. Англиядә иң популяр кукла булып тора. Һәм башлап киткән идем, аннары бер кая малаш шундый төскә кергән. Минем исемем Нурзия, мин бишенче Б сыйныфында укыйм. Хәзерге заманда иҗади конкурслар бик оештырыла, бик күп оештырыла. Аларның берсендә катнашып, мин бу курчагым белән беренче урыннар алып кайттым. Хәзер сезгә үземнең курчагым турында сөйләп китәсем килә. Башта мин аны каты кәгазьгә куеп, эскизын ясап кисеп алдым. Аннары фетрга куеп ике ягын кисеп, аны тоташтырдым, эченә тыгызлап синтепон тутырдым. Курчакның тәне әзер булгач, мин аны баба клей белән битен берничә тапкыр буяп чыктым. Беткәч, битен акриловый краскалар белән битен ясадым, аннары читекләрен һәм калган киемнәрен ясадым. Хәерле көн, мин Бикимова Камилә Юлай кызы, 7 Б сыйныф укучысы булам. Бүген мин сезгә үземнең амигуруми уенчыкларым турында сөйләп китәм. Һәр базарда йомшак уенчыклар сатыла, ләкин алар нинди материалдан ясалган, эчендә нәрсә белән тутырылган һәм кайда ясалганын без белмибез. Шуның өчен үземнең якыннарыма, дусларыма, апайларыма шундый матур чиста бүләкләр бүләк итер өчен үзем ясый башладым. Аның өчен миңа мондый пряжа кирәк була һәм аңа яраклы крючок. Эчен мин аларны синтепон белән тутырам. Бар безнең милли бизәкле калфак, изү, пояс, сеткадан ясалган накидка, икенче рукав һәм икенче кокетка бар. Хәзер мин сезгә аның ничек төзелгәнен күрсәтеп китәсем килә. Исәнмесез, минем исемем Ядмил Гыйбәр, мин дүртенче А сыйныф укучысы. Минем тема проекты өч ди открыткалары. Ә сез белдегезме, кайчан чыкты иң беренче открытка? Иң беренче открытка чыкты Лондонда. Ул 15 гасырдагы. Ул открытка хәзер Лондон музеенда. Ә Россиядә ул чыкты 1872 елында. Беренче гыйнварда. Бүгенге көнгә мин күрсәтәм сезгә өч открытка. Беренче открытка мин аны эшләдем картоннан, Кытай бумагадан, клейдан һәм кашыдан. Икенчесе мин картоннан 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 һәм природный материаллардан эшләдем. Өченчесен мин фоамираннан эшләдем, бәрхет картоннан эшләдем һәм обычный картоннан эшләдем. Бу открыткаларны ярый эшләргә, ой, бүләк итергә 8 мартта, 23 февральдә и икенче бәйрәмнәрдә. Исәнмесез, мин Сабирова Özбек, 5 Б сыйныфында укыйм. Минем проектның исеме В мире анимации. Анимация ул мультфильмда персонажларны оживлять итү. Мультфильм ясаганда безгә кирәк була фон, персонажлар, ут һәм штатив. Мультфильм ясаганда аны аларның хәрәкәтләрен һәм нәрсә эшләгәннәрен йөздән артык кадр төшерергә кирәк. Мультфильм ясагач, мин аларны төрле конкурска җибәрдем һәм күп кенә җиңүләр яуладым. Ребенок в мире прав конкурсында Свобода мысли 20 меңгә лаек булдым. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Самир кая? Башлангычта ул. Башлангычта укый. Монда укыймы соң? Әйе. Менә бит, Сабир белән Айзирәк дигән дә монда. Самирны алып килмәгәннәр. Самир белән кичке якта килә. Бу елдан башлап эпоксид смоладан бижутерия ясый башладык. Әлеге бижутерия хәзерге вакытта бик актуаль булып тора. Эпоксид смоладан эшләү бик кызыклы, хәзер без үзебез сезгә шул күрсәтәбез. Башта смола белән отверстиесен бутыйсың, без инде аны әзерләп куйган идек һәм аннары кирәкле шаблонга саласың. Аннары үзеңә кирәкле төс яки блесткалар аласың, без менә мондыйны сайладык һәм аны өстенә саласың. Әлеге без ясаган подвеска иртәгә әзер булачак. Эпоксидная смола белән менә шундый ниләр хәзер модада инде. Боларны нык күп саталар. Украшениелар, әйе, шулай итеп ясыйлар. Шулай итеп катырып ясыйлар. Эпоксид смоладан эшләгән бижутерияләрне без үзебезнең рус кызларыбызга бүләк итәрбез яки сатуга куярбыз. Сатасызмы соң? Алай бирәсез. Ничә менә бу пар? Бар 200. 200. Нидә кыйбат кылдыра да. Бирсен торады. Магалиев Замирә. Минем проектның эше хуш исле шәм. Бу шәмнәрне эшләр өчен кирәк булачак безгә балавыз, формочкалар, ислемайлар, төсле акбур һәм җеп. Башта балавызны балавызга салабыз ислемайлар һәм төсле акбур һәм микроволновкага тыгабыз. Микроволновкадан алгач, формаларга салабыз һәм җеп куябыз. Ышанмыйсың бу, кая бавы, җебе? Колагымда. Ага. О, бугамы? Янамысың? Әйе. Хәерле көн, мин Кирам Мин сабакларга җибәрергә. А сыйныф укучысы. Минем проект эшем ул сабын эшләү һәм мин шушы проект белән 2 ел рәттән шөгыльләнәм. Минем сабын ул ике формада була, шундый бал һәм йөрәк формасында. Бал формасына мин шулай ук баллар салам. Аларга минем ике сабын основасы кирәк, берсе аның төссез, берсе ак төстә. Шулай ук мин красительләр һәм хуш исле майлар салам. Һәм минем икенче елга 9 класска китүем сәбәпле, мин үземнең бәләкәй дәвамчыларым кебек 4 А сыйныф укучысы Мансурова Сәйдә һәм 5 Б сыйныф укучысы Садыков Денисны алдым. Үзегез ялмаш әзерләдегез, әйме? Әйе. Сез минем исемем Мансурова Сәйдә, мин 4 А сыйныф укучысы. Минем проектның исеме Мыльная роза. Мыльная роза ясар өчен безгә кирәк булачак ак төстә сабын основасын. Без аны кисеп, ой, микроволновкага тыгабыз. Ул эрегәннән соң без аны чыгарабыз һәм туры поверхностька салабыз. Бокал алып без кружочеклар кисәбез һәм шул кружочеклардан бармак белән розаның лепестокларын формировать иткәннән соң без аларны беркетеп бер роза килеп чыга. Молодец. Бугамы, бик матур язасың. Әйдә. Здравствуйте, меня зовут Садыков Денис. Мой проект это мыло ручной работы. Чтобы сделать мыло ручной работы, необходима мыльная основа, белая или прозрачная. Ее надо нарезать на маленькие кусочки и растопить. Дальше надо будет положить туда красители и отдушку и залить формочки. Миңа да кара, улаңны миңа да карама. Молодец. Тәмәс сөйлисең, Денис. Әйдә.